Ястү намазының 4 рәкәгат фарызы. Ястү намазының 4 рәкәгат фарызы 4 кыям, 4 иркук, 8 сәҗдә һәм 2 кагъдадан тора. Кыям тәкбирдән соң аяк үрә тору. Иркук бүгелү. Сәҗдә маңгайны намазлыкка тидерү. Кагъдә утыру. Иң элек кеше ният кылырга тиеш. Ният кылдым ястү намазының 4 рәкәгат фарызын үтәргә. Халисан лиллаһи тәгаля. Аннары кулларны күкрәк турысына күтәреп, тәкбир әйтелә. Аллаһу акбар. Уң кул сул кул өстенә күкрәк турысына куела. Шуннан соң сәнә дуасы укыла. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. النار فاتحة سورة سقلا هم اشتنقنا آمين ديلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръанның бер сүрәсе яки 3 кичкенә аяты яки бер зур аят укыла. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Тәкбир әйтелә, иркүккә иелә, һәм шул вакытта 3 тапкыр иркүк тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Иркүктән тәсбих әйтеп кавмәгә тора. Кавмәдә басып торганда тәсмиғ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиәллаһу лимән хәмидә. Раббана вәләкәл хәмд. Тәкбир әйтеп сәждәгә китә. 3 мәртәбә тәсмиғ әйтелә. Аллаһу акбар. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى تكبير بلان ترا هم جلسة جوترا الله أكبر جلسة دان تكبير ايتب ينا سجدة كتا الله أكبر Икенче сәждәдә дә 3 мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял аъла, субхана раббиял аъла, субхана раббиял аъла. Икенче сәждәдән тәкбир әйтелеп, икенче рәкәгатьнең кыямына торыла. Аллаһу акбар. Уң кул сул кул өстенә күкрәк турысына куела. Икенче рәкәгатьнең кыямында сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар рахманир рахим.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аннан Коръанның бер сүрәсе яки үч кичкене аяты яки бер зур аят укыла. Кул хуваллаху ахад Аллахус самад Лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуван ахад. Тәкбир әйтелә, ркуккә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркук тәсбих әйтелә. Аллаху акбар. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Ркуктан тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмиғ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиъаллаһу лимән хәмидә. ربنا ولك الحمد. تكبير әйтеп сәждәгә китә. Өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. تكبير белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу акбар. Җәлсәдән тәкбир әйтеп янә сәждәгә китә. Аллаһу акбар. Икенче сәждәдә дә өч мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Субхана раббиял а'ла. Икенче сәждәдән соң тәкбир әйтеп Кагъдәгә утыра. Аллаһу акбар. Кагъдәдә булганда башта тәшәһүд укыла. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Аннан соң тәкбир әйтелә һәм кыямга тора. Аллаһу акбар. Уң кул сул кул өстенә күкрәк турысына куела. Өченче рәкәгатьнең кыямында шулай ук сәнә һәм әгузу укылмый. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин диелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малик яумиддин. Ияка наъбуду ва ияка настаин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تكبير әйтелә, ркуккә иелә һәм шул вакытта өч тапкыр ркук тәсбих әйтелә. Аллаху акбар. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Субхана раббиял азим. Ркуктан тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмиғ әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиъаллаһу лимән хәмидә. ربنا ولك الحمد. تكبير әйтеп сәждәгә китә.
3 мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу акбар. Җәлсәдән тәкбир әйтеп, янә сәждәгә китә. Аллаһу акбар. Икенче сәждәдә дә 3 мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Сәждәдән соң тәкбир әйтелеп, кыямга торыла. Аллаһу акбар. Уң кул сул кул өстенә, күкрәк турысына куела. Фатиха сүрәсе укыла һәм эчтән генә Әмин әйтелә. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аалямин. Ар-рахманир рахим. Малик яумиддин. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تكبير ايتلا اركوكا ايلا همشول وقتا اش تبقر Ркук тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. Субхана раббиял азым. Субхана раббиял азым. Субхана раббиял азым. Ркуктан тәсбих әйтеп каумәгә тора. Каумәдә басып торганда тәсмиг әйтелә. Баскан килеш тәхмид әйтелә. Сәмиа Аллаһу лиман хамидә. Раббана ва лакал хамд. Тәкбир әйтеп сәждәгә китә. 3 мәртәбә тәсбих әйтелә. Аллаһу акбар. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Тәкбир белән тора һәм җәлсәгә утыра. Аллаһу акбар. Җәлсәдән тәкбир әйтеп, янә сәждәгә китә. Аллаһу акбар. Икенче сәждәдә дә 3 мәртәбә тәсбих әйтелә. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Субхана раббиял аъля. Икенче сәждәдән соң тәкбир әйтеп, кагъдәгә утыра. Аллаһу акбар. Кагъдәдә булганда башта тәшәһүд, аннары салават, соңыннан дуа аятын Раббана укый. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Шуннан башта оң тарафқа, соңынан сул тарафқа сәлем бирә һәм сәлем дуғасын оқып, дуға кыла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Аллаһумма антас-салам ва минкас-салам. Тәбәрәктә я зәл җәләл вәл икрам. Шулай итеп, ястү намазының 4 рәкъат фарызы тәмам була.